Светлана, хәерле иртә. Иванна, сезне чын күңелдән хәерле иртә дип Болгар радиосы студиясеннән сәламлыйбыз. Достар, Җиңү армиясына кушыл дип исемләнгән телерадио марафон дәвам итә. Шулай ук ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета телеканалларына кушылыгыз, Болгар радиосына да кушылыгыз. Һәм сез дә тиз арада Җиңү армиясына кушыла аласыз. Моның өчен Татарстанда яшәүчеләр 117 телефон номерын шалтырата. Ә инде Россия төбәкләрендә яшәүчеләр 8800 222 5900 телефоны аша шалтырата. Болгар радиосында Җиңү армиясына кушыл дип исемләнгән телемарафон кысаларында студиядә кунакларны кабул итә башлады һәм безнең беренче кунагыбыз инде студиядә. Ул Татарстанның ат казанган артисты булса да, халык аны безнеке, үзебезнеке ди. Инде күпләр таныгандыр, аңлагандыр. Әйе дуслар, бездә студиядә кунакта Татарстанның ат казанган артисты Фирдус Тямаев. Фирдус, хәерле иртә. Хәерле иртә барыгызга да, исәннәрмесез? Фирдус, син һәр вакытта махсус хәрби операция зонасында булган егетләргә, аларның гаиләләренә ярдәм итәсең һәм шулай да менә әйтеп үтәл, нинди эшләр башкарылды һәм алда нинди планнар көтелә? Эшләгән эшләр бик күп. Аларның хәбәрендә барсында сөйли башласак, монда безнең вакыт җитмәячәк. Бүгенге көндә менә спецоперация башланганнан бирле әле шушы эшне туктаткан юк, ярдәм юлын эзгән юк. Бүгенге көндә дә Аллага шөкер солдатлар белән мөгамәләдә шул үзебезнең тиешлечә кирәк яракларны илтеп ярдәм итеп торабыз. Фирдус, менә махсус хәрби операциядә булган егетләр белән даими рәвештә элемтәдә торасың дип беләбез. Әйдә менә шулар хакында да сөйләп үт әле безгә. Егетләр белән элемтәдә, хәтта алар миңа төрле вакытта шалтыраталар. Төнге 2дә дә, иртәнге 3дә дә абый без исән-сау чыктык. Койнарлыктан дип инде без исән дип тә шулай, аралашып торабыз инде. Кирәк ниләр кирәк, без сорап торабыз. Хәлдән килгәннәрне акчаларын җыеп ярдәм итеп торабыз. Элемтәдә Аллага шөкер. Әле күптән түгел энекәш Роберт кайтып китте. Ул инде үзләренең командасы белән акча җыеп Түбән Налат авылында күп районнарны чакырып көрәш оештырдылар балаларга. Шул хәтта үзләренең патриотик менә эшен дип әйтәсе килә, анда гына түгел, монда да балаларга өйрәтәләр. Машиналар җыеп җибәрдегез. Тагын ниндидер чаралар үткәрдегез. Булар барысы да менә чын күңелдән ватанпәрвәрлек хисе белән башкарыламы, Фирдус? Сен аны башкача башкарып булмый. Миңа пиар кирәк түгел, аның белән пиар итеп булмый. Чөнки моның белән пиар итеп булмый. Чын йөрәктән башкарылган эшләр. Бик күп машиналар җибәрдек. Кирәк яракларны җибәреп торабыз. Шуңа күрә менә хәтта менә заправка кергәндә дә булар шундый хәлләр. Фирдус, без беләбез, ярдәм итәсең, без сиңа ышанабыз дип акча биреп калдыручылар бар. Менә концертлар үзләре, мин сораган юк. Без беләбез, кемгә генә булса да, без беләбез, солдатларның кулларына тапшырабыз дип. Шуңа күрә инде тапшырабыз дип ышанып, менә шундый ышанып бирүчеләр дә бар.